сегодняшние будущие жильцы сегодня вселяются в данный дом по программе «Социальная ипотека» и «Арендное жилье». А сейчас я хочу предоставить слово уважаемому человеку, главе Сабинского муниципального района Миниханову Раису Нурвалиевичу. Hayırlı günler. Endi mana yil tamomlanib kela. Bizning yubileylar yılı bitindi bu yıl. O bizim 75 yıl Buyuk Vatan Soğuşu jingi hem 100 yıllık Tataristan'dan 90 yıllık rayondan 90 yıllık gazitning Savad okunlarının 20 yıl bizim adli yubileylar. Şu vaqtda bilgancha bu şiir barlıqqa keldi. Nadirsini aytira kerak. Aның нашар ягы шул авыртып үлемнәр. Икенче яктан үзебезнең тормышыбызның кадерен белү, туганнарның кадерен белү, балаларның кадерен белү, укытучыларның кадерен белә башладык. Инде өйдә укыта башлагач, һәр вакытны начарның тоже яхшылыгы бар. Шуның өчен ел тамамланып килә. Инде нинди генә табыш буенча республиканың авырлыгы булса да, безнең төзелешләр буенча тукталыш булмады. Шуның берсе шушы йорт. Инде менә безнең Шәмәрдәндә бу быел олларның берсе бу йорт эшләнде, Дом культура кырыенда күпмедер эшләнделәр, менә квартирка ремонтлар булды. Дөресен әйтергә кирәк, дәүләтебезгә бик зур рәхмәт. Менә шушындай вакытта да санмача санарга ярамый да бер вакытта да, вакытны яхшылык турында уйларга кирәк. Нәрсә юрисың шул була. Инде менә бу бинаны алганда мин бик зур рәхмәтле шушы компания Акташ кыска арада матур итеп һәр вакытны төзелешен алып бара. Инде менә ел 21 елны монда тагын бер шушындай матур йорт булачак әле. Шуның өчен siz öz orunlarınızda, öz vazifələrinizdə tez bizim tüzüşlər matur etib tüzey dövlətimizdə bulğan tabışın şuşu avullarga yardım etüləri. Birdən bulub matur etib yaşarga yazsın kiləcəkdə də sizni kirək indi o bütünümüzgə də birinci qışda selamatlik Oila bəxtdə bulğandan ilgiləyən görüb matur etib yaşarga indi bu mənə kvartirini bulğaç birgizgə hər vaxtını туган булып яшәгез дип әйтим инде. Күрше хакы Аллаһ хакы диләр. Шуның өчен нинди генә нәрсә генә булса да, нинди авырлыклар булса да, берегезгә берегез игътибар булып, авыз йөреп, матур итеп, шушы йортларда яшәргә язсын сезгә. Инде шул вакытта минем әйтәсем килә, яңа елда яңа уңышлар. Һәм инде безнең нинди хыялларыбыз бар, бөтенсе тормышка ашсын. Хөрмәтле Шәмәрәтлеләр, хөрмәтле Ислар, birinci size yakınlaşıp bir şey anlayırlar öyle kutlayayım. Bu binanı tüzüde aslında özüm tüzüdemeyim bana. Bütün duşanı salıp, şuna göre kачествосы bir geybet. Benim özüm evi kışadı. Özüm şağa sizge şağa değil şimdi. Bunda biz kelgende fevral ayında çöplüğü yasayındı. 5 tartып, менә шундый мотор бина барлыкка килде. Но бинаны төзү генә түгел, моның моторларын сездән тора инде, саклау. Теге мебельләр алып кергәндә коридорларны кырып нитеп чамалап эшләгез. Үзегезгә моторлык кирәк булса, мотор итеп тотыгыз. Район җитәкчебез Раис Нургалиевич Акташ төзелеш компаниясенә менә шушы йортны матур güzel итеп бизәүче барлык төзелештә катнашкан кешеләребезгә, güzellik өстәүче буяучыларыбызга, күңелләребезгә нур өстәүче кешеләребезгә, шулай ук иң Айдар Найлиевичка иң олы рәхмәтләребезне шушы йортта яшәүче барлык хуҗалар исеменнән белдерәбез. Сезгә барыгызга да исәнлек, сәламәтлек, ак кардай бәхетләр, озын гомер һәм безне шатландырган өчен Аллаһ Тәгалә сезне
gün sayın şotlandırıp dursun. Bizi şuşunday güzellik işine urnaştırganıгыз üçün günden gün bäxitleriniz, şotlıklarınız artsın. Bizning sizge bari tek izgitlikler hem жылы hislergine. Big zor rahmet sizge. Bizni şuşunday urman işine, motorluk işine urnaştırganıгыз üçün.